буйынан әнкәй кайтып килә. Зарын салып аккан суларга, йөрәгендә аның бетмәс моңы, ә күзләре һаман юлларда. Су буйынан әнкәй кайтып килә. Аккан суга сөйләп язмышын, алып китә алыр микән сулар? Аңлатылмас бала сагышын. Су буйынан әнкәй кайтып килә. Эшләргә укый дугасын, сүнмәс өмет белән өзелеп көтә. Яу курында булган баласын. Атлый салмак кына күзли, улының тәпи киткән эзләрен бер кемгә күрсәтми, сиздермичә, сагыштырган моңсу йөзләрен. Су буеннан әнкәй кайтып килә. Тынычланган сыман күңеле. Ничә яшьтә булса да баласын, әнкәй өчен һәрчак кадерле. Су буеннан әнкәй кайтып килә. Үзе генә белә хәлләрен. Җиңү белән кайтыр улларыбыз. Бар дөньялар китәр ямьләнеп.